Иңелек район башлыгы Рамил Муллин гүзәл затларына бәйрәм белән тәбрикләп, җылы теләкләрен җиткерде. Шушы залда кунак булган гүзәл затларыбыз, әниләребез, кызларыбыз, тормыш иптәшләребез ихлас күңелләрне рөхсәт итегез шушы зур тантана белән тәбрик итәргә. Һәр вакытта тормышыбыз бәйрәм булсын, һәрбер вакытта тормышыбыз имин булсын, сау сәламәт булыйк, һәр вакытта шулай бәйрәм назы белән, бәйрәм тойы белән безгә матур итеп яшәргә насыйп булсын. Залда утыручы хатын-кызлар бәйрәм уңаеннан бик тә үзенчәлекле бүләк кабул итте. Бүләк дигәне Йолдызлык яшьләр эстрада сәнгате фестиваленең район туры гала концерты иде. Гадәттә хатын-кызлар 8 мартка бүләк үмит итәләр. Менә мин бүгенге концертка улымның чыгышын карарга килдем. Ул минем өчен бик зур бүләк. Әмәкәйдән килдем, шушы концертны бизәр өчен анда чыгыш ясарга. Бүтән хатын-кызларны, әниләрне, әбиләрне бәйрәм белән котлыйм. Тамашачы һәр чыгышны алкышларга күмде. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган сәнгать бәйгесендә барлыгы 600-гә якын бала катнашты. Аның 300-е гала концертка узган иде. Җиңү яулаган үзешчәннәргә дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Менә концерт карадык, бик матур булды. Балаларыбыз катнашты, әтиәниләргә, әбиләргә 8 март бүләк итеп концерт күрсәттеләр. Балалар да канәгать булды. Ota-analar da, әбиләр дә канәгать булганда дип калабыз инде. Шәп булды концертлары. Бу бәйрәм безгә бик тә кадерле. Без шуңа матур итеп тырышабыз биргә. Әйтергә кирәк, егет кызлар өчен ул көнне генераль репетиция да булды. Чөнки балалар 6-7 март көннәрендә фестивальнең зона турында Мөслимданын яклады. Йолдызлык созвездиянең Актаныштагы республика турына безнең инде иртәгә 160-ка якын бала катнашачак. Безнең 4 бию ансамбле һәм әлбәттә инде конферанслар, аерым җырчылар да катнаша. Фестивальнең зона турыннан мөслимлеләр быел да җиңүләр белән кайтты. Хореография номинациясында Мизгел һәм Мөслим йолдызчыклары, Тукай бизәкләре ансамбльләре беренче, Ассы төркеме икенче урынны яулады. Вокал сона номинациясында Гүзәл Зиннурова, Азалия Хафизова беренче урынга лаек булды. Конферанс номинациясында да безнекеләр уңышлы чыгыш ясады. Регина Шайгарданова, Азалия Хайруллина, Ринат Низамов беренче, икенче һәм өченче урыннарны яулады. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.